Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Прививканы ясаганнан соң бирелүче QR-кодны алуу җиңеләйде. Шауның күп функцияле үзәгендә вакцинация турында кагаз сертификатлар бирә башладылар. QR-кодсыз җәмәгать транспортында йөрү тыела. Контрольне кем һәм ничек тикшерер? Урам исемнәрен кем язган? Шәһәрдәшебез адрес такталарындагы хаталарга зарлана. COVID-19-га каршы прививка сатучыларга QR-код алу тагыдан уңайлырак булачак. 16 ноябрьдән Чаллы шәһәренең күп функцияле үзәгендә вакцинация турында кагаз сертификатлар бирә башладылар. Шулай ук алар медотвод һәм авыручы кешеләргә дә каралган. Бу нинди тәртиптә башкарыла һәм Чаллыларның фикерен нинди тулырак кылдагы материалда. Вакцинация турында кагаз сертификатлар беренче чиратта өлкән буын өчен уңайлы, әмма әлегә Чаллы халкы күп функцияле үзәктә яңа хезмәт турында ишетмәгән. Я сделал уже прививку. А QR-код, допустим, вы где получали, на госуслугах? Да. А вы знали, что в МФЦ можно тоже его получить и не... Ну, в принципе, я знал, но не заморачивался здорово. А как вы думаете, где удобнее, на госуслугах или в МФЦ? Мне кажется, мне на госуслугах проще. Ну, там, допустим, регистрироваться надо, искать это. Не знаю, проще. У меня это все было, поэтому я проще на госуслугах получил. Вы сами где получали QR-код? Себя в компьютере. То есть через госуслуги тоже? Да. А как вам кажется, где удобнее? Мне кажется, через госуслуги удобнее. А вот если, допустим, вот пожилой человек, который не разбирается в госуслугах? Ну, значит, в МФЦ обратиться. В принципе, есть же варианты. Просто здесь вот сразу вам готовы распечатать, даже регистрироваться нигде не надо. Ну, хорошо. Им удобно. Күп функцияле үзәктә QR-код алуның төп плюсы дәүләт хезмәтләрендә теркәлергә кирәкми. Шәхсән офиска килергә үзең белән паспорт, СНИЛС һәм полис булырга тиеш. Сертификатларны коронавирус белән авырган кешеләр дә, шулай ук прививка ясатырга ярамаучыларга да алырга мөмкин. Эта услуга бесплатна, оказывается она одномоментно. Также возможно оформление услуги по доверенности. В этом случае доверенность предусмотрена в простой письменной форме. А только дают тем, кто сделал прививку или переболевшим, с медотводами? С медотводами тоже дают. Чиратта утырмас өчен алдан язылып билгеләнгән вакытка килергә мөмкин. Шул ук вакытта искәртеп китик. Роспотребнадзор ковидка каршы чикләүләрне тагын 3 елга озайтты. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Статистика буенча Татарстанда яшәүче 271 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 34 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 18 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 34999 очрагы билгеле, аларның 27598 терелгән, 192се узган тәүлектә. QR-кодсыз йөрү тыела. 22 ноябрьдән җәмәгать транспорты хезмәтеннән QR-кодсыз файдаланып булмаячак. Пассажир йөртүчеләр кодларны кем тикшерер дип борчылсам, Чаллылар үз чиратында яңа кагыйдәләргә каршы килә. QR-кодларны тикшерү ничек оештырылачагын хәбәрчебез сөйли. Пассажир йөртүчеләр җәмәгать транспортында QR-кодлар кертүдән бик канәгать түгел. Моның ничек эшләячәге аңлашылмый һәм кем моны тикшерәчәк. Бер вакытта кодларны тикшергә һәм билет белән тәэмин итәргә уңайсыз. Да, нам некогда будет вообще. И так, когда народу много, вообще не сложно. Как мы будем и обелечивать, и там. Так что я против. То есть, возможно, эту работу могут на вас возложить? Конечно. Должны на нас возложить. А кто еще будет? Водитель? И она не будет ходить. Мне кажется, кондуктора должны быть. Нет, неудобно. А почему? Мы же деньгами работаем, как вы думаете? То есть это лишняя работа может на вас лезть? Работа, конечно. Столько нервов надо будет. Люди против, что мы проверяли, кондуктора. А как вы думаете, специальные структуры должны этим заниматься? Конечно, инструктор должно быть, потому что в магазине же отдельные люди работают. Вот. У них специальный аппарат есть. Трамвай пассажирлары да яңалыкларны уңайсызлыгы турында сөйли. Бу бигрәк тә иртәнге һәм кичке вакытта кешеләр эшкә барганда һәм аннан кайтканда сизеләчәк. Әгәр QR-кодларны кондуктор тикшерә башласа, бу каршылыклар тудырачак. Потому что неудобно и кондукторам, и нам тут стоять на улице. Я вот в магазин захожу, сейчас 15-20 человек стоит, торкает, и то показывает, то не показывает. Ну, в транспорте, я думаю, неудобно будет, потому что народу очень много будет. Как они должны будут проверять? Ну, то есть вы против вот этого? Ну, против, да. Полнейшее нарушение статей Конституции раз. Хотя бы общественный транспорт оставили в покое.
Нигде в России, кроме Татарстана, в общественном транспорте уркоты не введены. Моя точка зрения такая. Мэрияда узган матбугат конференциясында QR-кодларына тикшеру эшен 2-5 кешедән торган махсус контроль ревизия хезмәткәрләре башкарачак дип аңлаттылар. Нами организована работа по проверке этих QR-кодов на всем городском транспорте, на электрическом и на автобусном. Будут работать контрольно-ревизионные службы, которые будут проверять у пассажиров на входе и во время проезда наличие QR-кодов. Без наличия QR-кода приобрести билет будет невозможно. Мобиль бригадаларга пассажир йөртүче компаниялар хезмәткәрләре керәчәк, шулда электротранспорт һәм пассажирлар ташу полиция хезмәткәрләре дә тикшерәчәк. Контрольны оештыру зур автобуслар һәм трамвайлар эшенә комачауламаска тиеш, әмма рейдлар кечкенә маршрутларда да кыенлыклар тудырырга мөмкин. QR-кодсыз йөргән өчен исә 1 меңнән алып 30 мең сумга кадәр штраф каралган. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Шоуларның адрес тоқтауларындағы хоталар бір шей. Біздің қойнар әлімтегем шәрдәші мөрәҗәгать итте. Әлеге ир-ат сүзләренә караганда, ул урам исемнәрен татар телендә язганда җибәргән хоталардан канәгать түгел. Безнең төшерү төркемем шәһәр буйлап йөрде, хоталар тапты һәм алар өчен кем җаваплы булуын ачыклады. Фәйз Фалиуллин тарихчы, укытучы булып 20 елга якын эшләгән, адрес такталары Шоулының игътибарын 2 ел элек үк җәлеп иткән. Шул ук вакыттан бирле берни дә үзгәрмәгән. Аерым алганда, үзәк урамда татар теленә тәрҗемә итүдән хатага берәү дә игътибар итмәгән. Үзәк урам, бу иң иске урамнарның берсе бу. Бу урамны мин кичкенә вакыттан хәтерлим. Менә берничә ел элек менә моңа мин игътибар иттем. Язылган үзәк урамы. Менә бу дөрес түгел. И хәрефе артык монда. Үзәк урамы түгел. Әгәр үзәк урамын русчага тәрҗемә итсәк, килеп чыгарга тиеш улица центра. Болай булырга тиеш түгел. Шоулы тапкан тагын бер хаталы такта таң урамында урнашкан. Фәйз Фалиуллин сүзләренә караганда, ул Кытай императоры исемен йөртә. Бу урам безнең шәһәрдәге яңа урамнарның берсе. Күргәнегезчә язылганында Тан урамы. Ә кирәк таң урамы. Русчага тәрҗемә итсәк, Заря буламы, әйме? Төзәткән бердән бер хата Сергей Максютов урамында. Мен монда еш кына үтеп йөри идем. Менә бу йортта язылган иде. Русчасы Сергей Максютов урамы, улица Сергея Максютова, татарчасы имени Сергея Максютова урамы. Менә шуны язу иде. Менә хәзер ничә ел үтүгә карасам, иншалла, аны төзәткәннәр. Уже моңа бер төрле эш бара дигән сүз. Адрес такталар өчен топонимика комиссиясе җавап бирән. Башкарма комитет мәгълүматларына караганда, урам исеме түгел, урам сүзе генә тәрҗемә ителә. Бу хаталар булмасын өчен ясала. Аншлагта төгәлсезлек ачыкланган очракта шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Мастеровой Рус драма театры бинасының әзерлеге 46%-ны тәшкил итә. Төзелеш майданчығында 170 кеше эшли. Хәзерге вакытта объектта кирпич салу, бизәкләү эшләре, тышкы һәм эчке инженерлык шелтәрләрен урнаштыру эшләре бара. Бина Чулман проспектында тантаналар сарай янында урнашачак. 25 мең квадрат метр мәйданлы 4 катлы бина хай-тек стилендә эшләнәчәк. Административ һәм хезмәт биналарыннан тыш театрда фотомастерская, тавыш яздыру студиясе, кеше һәм зур заллар, күргәзмә залы, кафе, балалар бүлмәсе, видеотека һәм архив урнашачак. Мастеровой Рус драма театрын ачу 2022 елда планлаштырыла. Біз сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта. Прививка сатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны йоктырмас өчен иң ышанычлы усул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 22 по 27 ноября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. На производство комплектующих холодильников и стиральных машин требуются кладовщик, кладовщик-комплектовщик, водитель погрузчика, штамповщик, сборщики. Телефон 8 960 067 85 17.